Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумын тәмамлаучы белгечләр кайдалар гына эшләми. Алар арасында шигүче, зәркәнче кебек бүгенге көндә онытылып барган һөнәр ияләре дә бар. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан әлеге техникумда булып, рәссам бизәүчеләр белгечлегенә укучы студентлар белән танышып кайтты. Бизәүче рәссам һөнәрен үзләштерергә очраклы килүчеләр юк. Алар барысы да диярлек мәктәп елларында ук рәсем ясарга яраткан балалар. Ләкин араларында башка белгечлеккә укыганнан соң өстәмә рәссам бизәүче һөнәрен үзләштерергә тәвәккәлләүчеләр бар. Мәсәлән, Алия Фәттахова агроном булырга укыган. Күрәсең, әлеге юнәлеш аңа бик якын. Хәтта рәсем ясар өчен дә авыл хуҗалыгы темасын сайлап алган. Авыл хуҗалыгын хәзергә хәтле, үстерәсем, күрсәтәсем килә. Чөнки авыл кешесе ул безнең шын геройлар. Алар безне ашата, тәхмин итә безне шәһәр кешесен. Шуңа күрә аларны онытырга ярамый. Аларның хезмәтен үстерергә кирәк, авыл хуҗалыгын күтәрергә кирәк. Алия укытучылары Разида Юсупова остаханәсендә шөгыльләнә. Хәзер ул төркемдәшләре кебек үк еллык фәнни эш өчен рәсем ясый. Харис Якуповның танылган рәсемен копиясын ясыйм. Сыер саучы Фәүзия Гараева. Ул Шәле авылында хәзер дә исән, ул әби. Студентлар рәсемнең масштабында, төсләр чагылышында чамаларга өйрәнгән, ләкин укытучыларның киңәше дә ярап куя. Халык сәнгате һөнәрен өйрәтүдә техникумның ярты гасырдан артык тәҗрибәсе бар. Әлбәттә, бу рәссам бизәүче һөнәрен сайлаган студентларның әзерлегендә дә чагыла. Алар биредә рәсем сәнгатенең төрле жанрларында эшләргә, тематик композицияләр ясарга, гомумән, үз куллары белән матурлык тудырырга өйрәнеп чыга.